Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә, аның гаиләсенә, аның сәхабә кирам салават вә сәлам, хәерле догаларыбыз дәвам булсын. Динебезнең сәгадәт сәламе, Раббул Гыйззәнең рәхмәтләре, бәрәкәтләре насыйп булсын. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһ Раббыбыз рәхмәте белән кабул кылса иде. Менә Рамазаныбызның 18 кичәсе каршыларга насыйп булды. Вакыт дигән нәрсә бик тиз бара, бик тиз ага, кардәшләрем. Һәм дә бер-бер белән күрешү бик тә зур шатлык, сөенеч. Муавия ибн Суфьян, Әбу Суфьянның улы Муавия, инде хәлифләрдән иде ул, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең күркәм булган сахабаларыннан, Аллаһ разый булсын. Бер вакыт анардан сорадылар, Я Муавия, адәм баласының күзе өчен, карашы өчен иң рәхәт, иң шатлыклы мизгел нинди вакыт дип сорадылар. Һәм дә янә сорау бирделәр, адәм баласының күзе өчен, карашы өчен иң авыр мизгел нинди вакыт дип сорадылар. Муавия хәзрәтләре, Аллаһ разый булсын, җавап бирде. Мөселман өчен, адәм баласының күзләре карашы өчен иң шатлыклы, хәерле мизгел, үзенең кардәшләрен күрү. Шуңа бик шатлыклы мизгел. Аллаһ Аллаһка шөкер, килгән икән бу дип. Берничә көн куанып торды. Аллаһка шөкер, бу мулла кисәге дә килде, күрмичә торырга йөргән икән дип. Шулай бер-беребезне күреп, шатлану, сөенешу зур нәрсә. Әмма ләкин мөселманның карашы өчен авыр булган нәрсә, икенче бер кардәше дөньядан озатылып, яисә аның белән күрешмичә тору кардәшләр. Шуңа Рамазан аебыз, йөрәкләребезнең, күңелләребезнең Раббул Гыйззәгә якынрак торган сәгадәт ае. Изгелек ае, сәдака ае, Коръән. Юкка Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бу кисәтү әйтә иде. Үзенең сахабасына мөрәҗәгать итеп, Өйрәтимме сиңа иң олуг садака юлын, дип. Иң олуг садака юлын өйрәтимме? Ягъни моны эшләсәң, иң олуг садаканы биргән булырсың. Садака, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бик күп хәдисләр әйтте. Раббыбыз Аллаһның инде ачуыннан котылдыра безне. Садака бәлаләрдән, кайгылардан, хәсрәтләрдән саклый. Ә менә Расулыбыз саллаллаһу галәйһи вә сәлләм иң олуг садаканы өйрәтимме дигәч, Әйе, Аллаһның илчесе, өйрәт дигәч, Пәйгамбәребез әйтте, Дошманланган кешеләрне татулаштыр, араларын яхшырт. Менә иң зур садака шул икән. Раббыбыз Аллаһ каршында. Шуңа да Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә иде, Кешеләрнең арасын төзек кылган, төзекләндергән, шуңа сәбәп әйләнгән адәм баласы. Ягъни бу өлештә өлешен керткән. Күрде икән кардәшләре ни өчендер үзенә үпкәләгән. Яисә бер җәмәгать икенче җәмәгать, бер-берсен яратмыйлар, яисә күрә алмыйлар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгалә каршында кешеләрнең арасын төзек ислах кылган адәм баласы көннәр буе, төннәр буе намаз укыган кебек булыр һәм көннәр буе ураза тоткан кебек булыр. Моны мөселман әйтә. Мәгәр Раббыбыз Аллаһ рәхмәте белән мөбарәк шәриф Рамазанда безләргә шуны насыйп әйләде. Кимчелек вә ноксаннарыбызны гафу кылсын вә ярлыкасын. Адәм баласы шулай яратылмыш. Адәм баласы кызып та китә, адәм баласы ачулана да, адәм баласы үпкәли дә. Вәләкин Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм безләргә үрнәк булды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм һәрвакыт безләргә күрсәтте, ничек үзебезне тотарга икәнен, ничек нинди хәлдә булырга икәнен өйрәтте, үзенең сыйфатларында күрсәтте. Аңа килеп нинди генә мәгълүмат булсалар да хәерлек белән җавап бирде. Шуңа әлбәттә безләргә өйрәнәсе дә, өйрәнәсе бик күп әле кардәшләр. Әле намазлар укысак та, гамәлләр, гыйбадәтләр кылсак та, уразалар тотсак та җәмәгать, урамдагы хәлләр, урамдагы тормышыбыздагы урам әхвәлләре, телләребездән кайвакыт яман сүзләр, Эшләребездән яман гамәлләр чыгып та китә еш кына. Ягъни бу нәрсәне намазларыбыз, гамәлләребез, гыйбадәтләребез белән тиеш. Кайвакыт адәм баласы хәтта күрә алмыйча, берәр нәрсә булса, берәр нәрсәгә ирешә алмаса да, ә син кыямәт көннәре җавап бирерсең. Кыямәт көннәре син җавап бирәсең. Әлбәттә җавап бирәсең дип ышанып сөйләгән кардәшләребезне күргәнебез бар бит. Әлбәттә җавап бирәсең. Әле кыямәт көнендә мин синең кирәгеңне бирәм. Әле синең намазларың да, әле синең гыйбадәтләрең дә, уразаларың да, башкаларың да миңа килә дип тәкрар иткән, йодрык селкегән һәм шундый ышанычлы хис тоткан адәм балалары бар. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай эшли идеме соң? Юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сыйфаты шундый иде, киресенчә, яхшылык, хәерлек тели иде. Яни бер имансызны күрсә дә, мөшрикне күрсә дә, аңа җәннәт тели иде. Ә бүгенге көндә мөселман икенче мөселманда бераз үпкә булса, тормышында, хәятында бер начар хәл килеп чыкса, шатлана, сөенә шуңа. Ә, шулай булмый. Шулай булмый. Янәсе мин изге, янәсе мин бөек, янәсе мин яхшы, сиңа ул менә шулай Аллаһ теләп бирә ул. Яни шулай шатлана, сөенә. Ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу хәлләрдән тыйды. Шуңа да шуны тәкрар иткән, шуны сораган адәм баласы бер карасаң хаклы кебек. Ә я Раббул Гыйззәт үзе белән бәндә арасындагы хаталарны, гөнаһларны кичерә ярылкый. Әгәр дә син аңа ширек катмасаң, әгәр дә бу дөньяны киферлек, имансызлык белән китмәсәң, Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә гөнаһ кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны теләсә гафу итә, теләсә кичерә, рәхмәте белән гафу итсен, ярылкасын. Вәләкин әгәр дә бәндә белән бәндә арасында калса, Аллаһ Тәгалә бу нәрсәгә тыгылмый. Һәм кыямәт дөньясы. Һәм дә күз алдыбызга китерик. Бу дөньяда катылык илә, катылык илә. Әле Раббыбыз Аллаһ каршына барасы бар. Анда җавап бирсен, анда хисап тотырсын, анда күрмәгәнен күрерсен дип тәкрарлаган адәм баласы бер нәрсә белмәс. Әгәр дә Раббың Аллаһтан син шулай сорыйсың икән, сиңа карата гаделсезлек кылган икенче бер кардәшең, әй ул гаделсезлек кылды, әй ул сине кыерсытты, әй ул синең намусыңа тиде, әй ул синең малыңны алды, әй ул синең хакта сүзләр сөйләде, сүзләр сөйләде, начарлыклар кылды, ләкин син котылып телисең, каты бәгырьлек белән шул нәрсәне теләп яшәдең, Аллаһ Тәгалә шул мөмкинлекне бирер. Аның гамәлләре белән сиңа бирерләр, начарлыкларны аңа бирерләр, вәләкин җәмәгать моның белән эш итми. Әгәр дә шуны, шундый каты булган гаделлекне теләгән адәм баласына үзенә карата да файдаланылмас икән. Әгәр дә син кемгәдер карата шулай шундый ният белән яшәсәң, белеп тор, Раббым Аллаһ әгәр дә шул насыйп итсә, белеп тор, башкаларны да сиңа карата шулай булачак. Чөнки син әүлия түгел, без пәйгамбәрләр түгел. Сине кемдер кыерсытса, дөньяда, хәятта син дә кемнедер кыерсытасың. Аның хакында уйламыйсың да. Ягъни безнең бер-беребезгә булган ялгыш, хаталарыбыз, кимчелекләребез хәттин ашкан, меңнән ашкан, без аларны онытабыз, уйламыйбыз да, фикерләмибез дә. Әгәр дә син дикъкать белән хисап сорыйсың икән, бөтен тиененә хәтле кыямәт көнендә санатасың киләсең икән, бел, Раббы Алла саната. Сиңа карата шуны кылдырачак, вәләкин сиңа карата башкалардан да шундый хәл буласын белеп тор. Дөньяда укыган намазларыбыз, укыган намазларыбызның күпме рәкәгате кабул икән? Күпме сәҗдәсе кабул икән? Уразаларыбызның ничә өлеше кабул икән? Биргән садакаларыбыз ничә өлеше кабул икән? Әгәр дә Раббул Гыйззә гаделлек белән саный башласа, укыган намазларыбызны, анда укылган кимчелекләребезне, хаталарыбызны бөтенесен карап, карап, күтәреп саный башласа, без нәрсәгә ирешәбез? Җәмәгать мөслимин, шуның өчен дә гафу кичерү, ярлыкау, Аллаһыбызның рәхмәте һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сөннәте. Һәм дә ничек син сиңа каршы күңелеңә ятмаган кешегә яхшылык кылу юлларын җәмәгать ача динебездә, шәригатебездә, син аның өчен дога кыл. Аның өчен дога кыл. Әгәр дә катылык, әгәр дә сиңа карата хәерсезлек кылынган икән, син дога кыл, бәддога кылма. Ләгънәтләмә, каргама, әмма ләкин игесен сора. Белдә тор, Раббым Аллаһ рәхмәтенә калеб күңелләрен төзәтүче, араларга җай салучы, киң хикмәт иясе, рәхмәт иясе, шул мизгелне рәхмәте белән насыйп кылган кардәшләр. Шуңа бер-беребезнең хаклары бик тә зур. Пәйгамбәребез һәрвакыт әйтә иде, Гамрур булмагыз, берлегеңнән төшмәгез, Булган нәрсәләрегезне югалтмагыз, харам итмәгез намазларыгызны, харам итмәгез уразаларыгызны, харам итмәгез гыйбадәтләрегезне, чөнки бу кыямәт көнендә хисап көне, бу көндә җавап бирәсе бар, хисап тотасы бар, шуңа игътибарлы булсак иде, кардәшләр. Әлхәмдүлилләһ, телләребез булсын, гамәлләребез булсын, инде эшләребез булсын, гыйбадәт кылып, санап, Раббым Аллаһ риза булыр микән? Бу дөньядан узып киткәч нишләрмен икән? Раббым Аллаһ рәхмәтеннән калдырмас микән? Раббым Аллаһ рәхмәтеннән ерагайтмас микән? Аллаһ Раббыбыз шул мөбарәк булган, бик тиз бара торган, инде мәгъфирәт көннәре дә узып бара, санаулы икәне калды. Инде ахыр көннәре килә, ахыр өлеше килә, шул көннәрне хәерле истигъмаль итеп, файдаланып үткәрергә насыйп кылсын. Сөйләгәннәребезне сөйләүчесенә файда булсын, тыңлаучысына файда булсын. Аллаһ Раббыбыз мусульманыбызны кылсын. Allahu Akbar, Allah.